Агерде сойлоо мүмкүнлүгү болсо, сен эмне шаарда жашар эдиң? 18-19 гасырларда мен дворяннар гаилесинде туар идем. Миңа аларның сөйләшүләре ошый, гаилә кыйммәтләре. Эт яки меше? Әлбәттә, эт, чөнки минем этем бар, Лола. Сиңа нинди авторлар ошо нинди жазышалар? Джейн Остин, «Гордость и предубеждение», «Психология» Михаил Лабковский и Элифба. Нинди киши менен дос боло алмас эдиң? Ике йөзле кешеләр белән. Начар гадәтләре булган ир-егетләр белән йөри алыр идеңме? Вакытын бушка үткәрүчеләр белән йөрмәс идем. Миңа ошамый алкоголь эчүчеләр. Үзгәртергә теләгән сыйфатларың бармы? Әйе, мин арты хисле. Әгәр дә синең белән очрашырга теләүче егет гранта машинасында йөрсә, син аңа җавап кайтарыр идеңме? Белмим, потому что сегодня он может ездить на гранте, завтра он может ездить уже на другой машине, там, на гельке, например. Это все зависит от его целеустремленности. И надо смотреть не на машину, надо смотреть на человека, насколько он будет уверен в своих целях, наверное. Киләчәктә туй теләр идеңме? Конечно, конечно. Ак күлмәк? Конечно. Я очень хочу в большую татарскую свадьбу, потому что у меня сейчас все друзья артисты, и все они петь будут.